Татарстан Дини нәзарәте каршындагы Зәкәт хәйрия фонды менә берничә ел инде бик күп игелекле эшләр башкара. Изге эшләрнең байтагы Корбан гаете бәйрәме вакытына туры килә. Корбан итен ялгыз фәкыйрьләргә, күп балалы ярдәмгә мохтаҗ гаиләләргә өләшәләр. Алар өчен Коръән мәҗлесләре оештыралар. Быел фонд үз алдына нинди бурычлар куйган? Шулар хакында минем коллегам Гөлнас Ибраһимова фондның генераль директоры Булат Мәрдәнов белән әңгәмә корды. Булат Раифович, хәерле иртә. Хәерле иртә. Быелгы Корбан гаетенә нинди эшләрне максат иттегез? Без быел Корбан гаетенә алдагы еллардагы караганда ныграк көч куеп әзерләндек. Инде берничә ай алдан әзерлек чараларын күрә башладык. Бу әлбәттә пандемия шартлары белән бәйле һәм без бу заманның яңа таләпләрен истә тотып, аларга буйсынып эшләргә тиешбез. Быел Зәкәт хәйрия фонды республикабыз буенча 25 тоннага якын корбан ите таратырга ниятли. Без әле бүген дә, иртәгә дә һәм 3 бәйрәм көне буе телефоннарыбызга җавап бирәбез. Телефоннарыбыз безнең офиста өзелми. Мохтаҗлар булса да һәм ярдәм итәргә теләүчеләр булса да, корбан сарыкларына заказ бирергә теләүчеләр булса да, 225-33-22 телефон номеры буенча шалтыратып, барлык сорауларга җавап алырга мөмкин. Без бу 25 тоннага якын итне үзебезнең даими базабызда булган мохтаҗ аз керемле гаиләләребезгә, күп балалы, тулы булмаган гаиләләр, авыру балалар тәрбияләүче гаиләләр, караучысыз ялгыз өлкәннәребез, ятимнәр һәм башкаларга тапшырырга ниятләп торабыз. Моннан тыш республикабызда социаль эшчәнлек алып бара торган берничә оешмага, мәсәлән, балалар хосписы, берничә балалар интернаты, приютлар, картлар йорты, психоневрологик диспансер һәм башкалар. Моннан тыш дини нәзарәтебез составында булган барлык мөселман уку йортларының шәкертләренә һәм остазларына ярдәм күрсәтелә һәм республикабыз территориясендә урнашкан барлык төзәтү колонияләренә дә бәйрәм уңаеннан ит кертеләчәк. Пандемия шартларында ялгыз фәкыйрьләрне тукландыруны ничек оештырасыз? Без инде бу шартларда ел ярым шамасы яшибез һәм эшебезне бер көнгә дә туктатмадык һәм бу эш безнең инде җайга салынган. Күп өлешен бу итләрнең без мохтаҗларыбызның өйләренә, фатирларына кадәр илтеп тапшырырга тырышабыз. Инде килү мөмкинлеге булган калган өлешен без ачык һава астында инде шул тапшыруларын оештырабыз, чиратка куеп, һәр кеше үзенә билгеләнгән бер вакытта килеп, бу итләрен алып китәчәк һәм бер урында йөзләгән күп кеше җыелуны без инде булдырмаска тырышабыз. Кулачлы изге эшегездә сезгә кемнәр булыша? Халкыбыз бу Корбан гаете, корбан чалдыруның мәгънәсен аңлый. Һәм Рамазан аенда кебек үк безнең фондыбыз аша ярдәм итәргә теләүчеләр саны елдан-ел арта. Ярдәм итүчеләр пенсионер әби белән бабайларыбыздан алып, бай кардәшләребезгә кадәр һәркем кешенән килгәнчә ярдәм итәргә тырыша. Кемдер корбан чалдыра, кемдер азык-төлек китереп калдыручылар да бар, кем акчалата, кем итләтә китереп үзләреннән өлеш чыгаралар. Һәм әлбәттә безнең волонтерларыбыз менә шушы мохтаҗларыбызның өйләренә кадәр тапшыруда ярдәм итәләр безгә. Җыяулы волонтерлар, вело-волонтерлар, автоволонтерлар һәм башкалар. Сезгә булышырга теләгән иганәчеләр, волонтерлар кая мөрәҗәгать итә ала? Безнең офисыбыз Казан шәһәре, Тукай урамы 89-нчы йортта урнашкан һәм мохтаҗлар булса да, ярдәм итәргә теләүчеләр булса да, бар кешеләр өчен дә телефон номеры 1-225-33-22. Зәкәт фондының даими эшләп килә торган берничә проекты бар. Мәсәлән, авыру балаларга акча җыю.
Һәм без менә бу Корбан гаете уңаеннан 2 авыру сабыебызга тернәкләнү курсларын үтү өчен акча җыюны игълан иттек. Ярдәм итәргә теләүчеләр булса, 7715 кыска номерына рус хәрефләре белән «Закят» сүзен язып, буш вара калдырып һәм ярдәм итәргә теләгән акча суммасын күрсәтергә кирәк. Бер SMS хәбәрнең бәясе 50 сум. Күп кеше кызганыч әле изге гамәлләрне елга 2 тапкыр гына башкарырга кирәк дип уйлый һәм шулай башкара 2 гает арасында инде. Ләкин без үз тарафыбыздан дәгъват кына кыла алабыз. Күпме кешегә ярдәм итәбез, ничек иттереп ярдәм итәбез, нинди формада ярдәм итәбез, шуны матур иттереп күрсәтергә без тиеш. Һәм без моны күрсәтергә тырышабыз да. Гомумән алганда инде халык белән имамнар эшли һәм урындагы имамнар дөрес иттереп барлык мәгълүматны ислам диненең барлык күркәмлеген җиткерергә тиеш дип саныйм. Элемтәдә торабыз, күрше регионнар белән мөселманнар яшәгән шул Кавказ регионнары белән дә, татар конгрессы белән дә без тыгыз элемтәдә. Аллаһ Тәгалә безнең корбаннарыбызны кабул итсен, гөнаһларыбызны гафу итсен, араларыбызны хәерле кылсын. Шулай бергә дустана мөнәсәбәттә матур иттереп яшәргә язсын һәм инде бу ширләребез бездән тизрәк китсен иде. Булат Рәифович, әңгәмәгез өчен зур рәхмәт.